Быйыл безнең заман телевизион фестивале 10-нчы тапкыр оештырыла. Конкурсның республика финалы көз көне узарга тиеш. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Эшче яшьләрнең безнең заман традицион телевизион фестивалендә гадәттәгечә яшь белгечләргә җыр, бию, сәнгатьнең башка юнәлешләрендә осталыкларын күрсәтү мөмкинлеге бирелә. Bu талантлар арасында кайсы гына тармак белгечләре юк. Әйтик, бер үк сәхнәдә автоинспекция хезмәткәрләре дә, иртеп ябыштыручылар да, авиация заводы конструкторлары да чыгыш ясый. Безнең заман фестивале сәләтле яшьләрнең якты, истә калырлык бәйрәме. Аның төп миссиясе эшче һәм инженер һөнәрләрен популярлаштыру. Күп еллык традиция буенча конкурста 18 яшьтән 35 яшькә кадәрге яшь белгечләр катнаша. Ә быел юбилей уңаеннан яшь чикләре юк. Хәзер 45 яшькә кадәр тәҗрибәле хезмәткәрләр дә катнаша ала. Фестиваль, конечно. Фестиваль әлбәттә яшь хезмәткәрләрне берләштерүгә ярдәм итә. Төп максатларына ирешергә, үзләрен ачарга, яңа уңышка омтылуларына юл ача. Конкурста катнашу өчен гаризаларны 15 сентябрьгә кадәр фестиваль сайтына җибәрергә мөмкин. Фестиваль көз көне уза. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.